Esenmisiz эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбир темалар турында кыскача. Куркыныч табыш шолы коллекторларның берсендә кисәкләргә бүленгән 45 яшьле хатын кыз мәете табылган. 25-20 һәм 25-26 йортларында яшәүчеләр кайнар һәм салкын суның агуы белән канәгать түгел. Ни өчен? Куркыныч табыш шолы коллекторларның берсендә кисәкләргә бүленгән 45 яшьле хатын кыз мәете табылган. Шолның 14нче бисәсендә яшәүчеләр хәзер үз тормышы өчен борчыла. Бу хакта алар бүген безнең төшерү төркеменә сөйләделәр. Толырак калдагы минутларда. Бу хәлнең ничкәлекләре ачыклана, ләкин беренчел мәгълүматлар буенча хатын-кыз күптән түгел генә ир-ат белән танышкан, иреннән аерылып арендаланган фатирда яшәгән. Аның 2 улы бар, берсе махсус хәрби операциядә. 22 декабрьдә ир-ат абыйсы белән аны подъездда көтә. Алар бергәләп фатирга күтәреләләр, анда соңрак Чолылыны үтерәләр һәм кисәкләргә бүләләр. Без үз чыганакларыбыздан белгәнчә, хатын-кызның зур сумма акчасы да булган. Я в 4 часа уходила к дочке, брала к внучке. Ничего, все тут нормально было. А уже когда возвращалась где-то в 9, тут уже и полиция была, и машины стояли, все обгорожено было. А что, не видно же, ночь темно. 14нче комплекста яшәүчеләр куркып калган, аларның сүзләре буенча, хәтта өйдән чыгу да алар өчен хәзер куркыныч. Вот за что ее убили, эту женщину? Просто так? Значит, вот ее убили и туда бросили? Вот я же говорю, проходила вчера утром, вот такие вот 2 колышка стоят, потому что люк был открыт. Страшно, я живу в этом доме, я первый раз слышу, что здесь девушку убили, я боюсь ходить. Мы же в магазин ходим, в садик, в школу. Ужас, а как нам ходить сейчас на работу? Страшно очень, ребенок, супруга не всегда бывает со мной рядом. Уже одних опускать тоже опасно. Мәйтне коллекторда яшергәннәр, ләкин аның аяклары, куллары һәм башы кая икәне һаманда билгесез. Үтерү 14 йортында була. Күршеләре әйтүенчә, ул көнне бернинди дә тавыш ишетелмәгән. По счету, конечно, дома скажу то, что все слышно по стенам. Тут кошка мяукает, даже вот это слышно все. А так по счету убийства даже не знала, если честно, никаких криков, ничего не слышно было. Әлеге коточкыч фахишәлек буенча үтерү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Хәзер тикшерү эшләре бара. Беренчел мәгълүматлар буенча әлеге җинаятьне кылуда шикле кешеләр чалдан китеп өлгергәннәр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. 25-20 һәм 25-26 йортларында яшәүчеләр кайнар һәм салкын су белән тәэмин итүне еш сүндерүдән канәгать түгел. Шулар әйтүенчә, бу хәл һәр вакыт атнага бер тапкыр була. Әгәр дә су сүндергечләре турында белдерүне күрергә өлгермәсәләр, берничә сәгать сусыз утырырга туры килә. Алдагы минутларда. Лилия Кәримова 10 елдан артык 25-26 йортында яши. Соңгы айда кайнар һәм салкын су үзлү проблемасы бар. Шуңа күрә юынырга мунчага яки шәһәр читендәге йортка йөрергә туры килә, ди ханым. Шулай ук аңа ризык әзерләү өчен су сатып алуга акча сарыф итәргә туры килә. Это очень ужасно. Когда не помыть, ничего. А, кстати, на той неделе я оказалась в такой ситуации, что у меня даже в чайнике воды не было. Муж побежал в магазин, купил 5-литровку, мы попили чай. Лилияның күршеләре дә шундый ук фикердә, кайнар һәм салкын суны сүндерү аларга бик күп уңайсызлыклар китерә. Выключают примерно раз в неделю. Отключают и горячую, и холодную воду. Очень неудобно. Не посуду помыть, не просто помыться. Сидели молча. Минералка у нас была, пить у меня было. В туалет старались поменьше ходить, и все. И ждали, когда дадут воду. 25-20 йортында яшәүчеләр дә суның еш сүндерелүе бигрәк тә аның елның салкын вакытында бетүенә ризасызлык белдерә. Информацию не доводят до жильцов. На каком основании отключили воду? Они должны довести, они не доводят. Поэтому я считаю, что это неправильно. А причина здесь, адекватная причина, потому что я считаю, что засорено вот это вот. Но то, что не доводят до жильцов, нужно объяснить, и жалоб никаких не будет. Ремжилстрой идарәче компаниясе Чолы-Водоканалының металл трубаны полимер трубага алыштыру сәбәпле кайнар һәм салкын су белән тәэмин итүне еш сүндерүләрен аңлатты. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Габзей, яңалыклар.
Әгәр сезнең берәр проблема борчыса, яки шатаклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Кыш бабай һәм кар кызы юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә киңәш итәләр. Горхомунхоз хезмәткәрләре яңа ел белән котларга һәм гадәти булмаган акциядә оештырырга була. Әкият геройлары бизәлгән автобуста йөргән. Алар җәмәгать транспорты өчен билгеләнгән полосада туктаган автомобильчеләргә белешмәлекләр тапшырган. Тылрак алдагы сюжетта. Кыш бабай ролында зур сыйдырышлы автобус йөртүчесе Ромил Сафин. Ул юл кырыйында тукталыш павильоннары янында туктаган автомобильнең нинди кыенлыклар тудыруын ишетеп кенә белми. Автобуслар зур габаритлы юлда маневрлар ясау авыр дип уртаклаша чалыла. Нам очень тяжело выезжать на автобусную полосу, тем самым мешая другим автолюбителям и подрезая их. Я сегодня в роли Снегурочки. Вижу, что автомобили паркуются в неположенном месте. Желаю, чтобы автомобили парковались правильно и не создавали помех автобусам. Горкомунхоз хезмәткәрләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүне сорыйлар. Кагыйдәләрне соңга сукмаучылар белән көрәшергә исә дәүләт автоинспекторлары ярдәм итә. Некоторые водители думают, что останавливаясь на остановке павильона, можно включить знак аварийной сигнализации и как бы проблем никаких нету. Хотел бы напомнить, что на остановках машин Трансрейс разрешается останавливаться только для посадки и высадки пассажиров. Тылсымлы автобус 2024 елның 8 гыйнварына кадәр йөрәчәк. Горкомунхозда хәбәр итүләренчә, Чаллы урамнары буйлап йөрүче яңа ел автобуслары өчәү. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Шолда мэрның яңа ел чыршылары дәвам итә. Бүген КамАЗ мәдәният сараенда бәйрәмгә укучылар, иҗтимагый оешмаларның яшь активистлары, конкурс һәм ярышларның призерлары һәм җиңүчеләре килде. Алар өчен яңа ел спектакле һәм татлы бүләкләр әзерләнде. Спектакль башланганча яшь чаллыларны, шулай ук аларның әти-әниләрен фотозоналар һәм аниматорлар белән интерактив мәйданчык көтә иде. Яңа ел әкиятенә балалар да, өлкәннәр дә шатланып килгән. Очень хорошее мероприятие организовали. Детям очень нравится, мы очень ждали, для этого готовились. Хорошо организована здесь все работа. Места для фотосессии, для молодых людей, для подростков. Вот, нам очень приятно. Уже скоро завершается эта четверть, и меня пригласили на этот праздник, и я была рада. Барлык балалар һәм өлкәннәрне яңа ел белән шәһәр мәгариф идарәсе башлыгы котлады. Заканчивается еще один год для нас с вами, для школьников и для учителей. Новый год бывает 2 раза в год, да, это сам Новый год и учебный год. Вот хочется вам пожелать, чтобы вы хорошо учились, чтобы добивались тех целей, к которым идете, чтобы слушались родителей, потому что именно родители и учителя за вас переживают больше всего. Счастья вам, здоровья и всего самого наилучшего. Самой доброй сказкой приходит праздник нам. Балаларга урланган вакыт турында әкият күрсәттеләр. Спектакльдан соң яшь чаллылар Кыш бабайдан татлы бүләкләр алдылар. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән амин булыгыз. Встречай Новый год с камчатскими деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 25 по 31 декабря. ТЦ Грин. Остановка Глобус. Напиток газированный 2 литра 69,90. Это победа! Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.